الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Assalamu alaikum, hurmatli televizor qarovchilar. Bugun bizning ijod turkumi Jamih masjidda qonaqda. Halil Hazrat Haybrahmanov Qur'on o'quv sirlari bilan o'rtoqlashacak. Halil Hazrat, assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Siz Tuban Kamaning eng yosh hazratigina tugul, Qur'on hafizda, Qur'onni yoddan bilasiz, shulay bit. Shulay, alhamdulillah. Сөйләсәгез иде, ничек килдегез менә шулай Qur'on укырга, ничә яшьтән өйрәнә башладыгыз һәм кайчан укып өйрәнеп биттегез? Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Şimdi bu yol başlandı kichkinədən uk. Hem bu әтиәнидән бигрәк тә тора инде. Әтиәни нинди юнәлеш куя балага kichkinә чагында. Hem инде kichkinәдән uk, әйтик 4-5 яшьләрдә шулай әти мине ятлата башлады. Иң элек инде теге мин укый белми идем әле, гарәп хәрефләрен танымый идем, ләкин әти шулай укый иде, мин аның артыннан кабатлый идем. Шулай без ятлый идек. Шулай да, мәсәлән, кассеталар, дисклар бар иде. Аларны куеп, аларны тыңлап, теге уйнаганда да мәсәлән тыңлыйсың, ул барыбер баланың исендә кала. Һәм инде шулай итеп әкрен генә шулай итеп башланып китте. Һәм шулай ятладым, якынча бер җүзне. Qur'an инде ул 30 җүздән тора, 30 пәрәдән, 30га бүленгән. Һәм инде бер өлешен, 30дан бер өлешен шулай ятланды. Ягъни теге тыңлап, кабатлап шулай. Аннары инде 7 яшьләр булган микән, 8 яшьләр булган микән, укырга өйрәнә башладым хәрефләрне, гарәп хәрефләрен. Муаллим Сани китабы шундый бар, мәшһүр инде татар галиме язган, Әхмәт Хади Максуди. Шул китаптан укырга өйрәндем гарәпчә. 6-7 яшьләр булган якынча. Һәм инде аннарсын әкрен генә шулай Qur'анны укый башладым үземдә. Һәм инде үзем укып ятлый башладым аннары. Халил хәзрәт, менә сез әйттегез, беренче тапкыр инде әле укый белмәгәндә әтиәниләр өйрәтә башлады ди. Гарәп хәрефләрен дә белмәгән, әле укый белмәгән балаларның Qur'ан укуның файдасы бармы аның гомумән? Кирәкме ул алай? Дөресме? Бу китапны балага яраттыру, бу китапны балага өйрәтү, бу дин тәрбиясенең, бу дини тәрбия бирүнең бер өлеше булып тора. Һәм шуңа күрә моны балага бәләкәй чактан ук өйрәтә башларга кирәк. Балага моны яраттырырга кирәк. Теге әйтик, орлык салырга кирәк балада. Үскәч соң булырга мөмкин инде. Үскәч соң булырга мөмкин, хәтта авыр булырга мөмкин. Уже теге бала ниндидер яшькә җиткәч, аның башка эшләре дә күбәя, анда мәктәптә авырайып тора, һәр класс саен программасы аның катылаша. Һәр программасы катыланып бара. Һәм инде шуңа күрә яшьтән башласак хәерлерәк була. Аннары җиңелрәк була ул. Менә сез әле Qur'анны укып кына чыгу түгел, аны яттан да беләсез. Ничә яшегезгә менә шундый дәрәҗәгә ирештегез? Якынча инде ничә яшь булган? Бер 16 яшьләрдә, 15 яшьләрдә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән тәмамладым. Ләкин нәрсә әйтәсе килә, Qur'анны ятлау ул бер эш. Ләкин инде Qur'ан хафиз дибез, име? Qur'ан хафиз дидегез сездә. Qur'анны яттан белүче, Qur'анны саклаучы, аны ятлап бетерү генә максат түгел. Теге Qur'анны ятлап бетердең дә бетте түгел, киресенчә Qur'анны ятлагач, аны әле сакларга кирәк. Ахыр көннәреңә кадәр, ягъни үлгәнчә аны сакларга, исеңдә тотарга, кабатларга кирәк. Һәм шуңа күрә ансы тагы да авыррак ятлауга караганда. Исеңдә тотып кабатлап тору. Ятлау ул хәтер таләп итәме, яисә аны аңлап ятлау ничек ярдәм итә менә ятларга Qur'анны? Qur'анны ятлауга килгәндә төрле усуллар бар. Һәм әгәр дә без карасак, төрле җирлекләрдә төрле усуллар кулланалар. Кемдер Qur'анны күп итеп кабатлап ятлый, мәсәлән, 300 тапкыр кабатлый, бер өлешне 500 тапкыр кабатлый, шулай ятлаучылар бар. Кемдер Qur'анны аңлап ятлый, мәсәлән, кемдер аны ятлаганда аңлап ятлый, һәр сүзен нәрсә турында бара, аңлап ятлый.
Ләкин моның өчен гарәп телене белү таләп ителә. Яшь әтиәннәргә балаларын Коръән укытырга теләгән әтиәннәргә нинди киңәш бирердегез үзегезнең тәҗрибәгездән чыгып? Иң беренче иттереп инде беренче киңәш ул балаларга кечкенәдән үк менә бу орлыкны салу әйтеп узган идек моның турында име. Балаларга мәсәлән ул уйный, ул нәрсәдер эшли балаймы бәләкәй ул Коръән тыңлатасыз, куясыз, аудиозапись тыңлый ул, аның барыбер исендә кала. Һәм инде аның өчен күп кирәк түгел вакыт. Көн сайын булсын ул 15 минут, булсын ул 20 минут, ләкин көн сайын. Коръәнне матур укыр өчен моң да кирәк, шулай бит? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, Коръәнне матур иттереп укыгыз, тавышларыгыз белән бизәгез дип Пәйгамбәрбез. Һәм инде бу нәрсәгә кайта, бу беренчедән кайта Аллаһ Тәгалә бит һәр кешене яраткан, кемдер кыяфәте төрле, кешенең име тавышы да төрле, һәм кемгәдер Аллаһ Тәгалә ягъни кемгәдер күбрәк биргән, кемгәдер әзрәк биргән. Матурлыкта кемдер матуррак, кемдер нирәк, кемдер биек, кемдер кыска, кемдер төрлечә. Монда да шулай. Ягъни бу кешедән тормый торган әйбер. Кеше бит үзенә тавыш сайлый алмый. Кемдер матур, кемдер матур түгел, ләкин аңа карамастан кеше тырышырга тиеш. Ягъни укырга тиеш, өйрәнергә тиеш. Минем тавышым матур түгел дип, минем анда көем юк дип, мин Коръән укый алмыйм дип, алай әйтергә тиеш түгел. Ничек булдыра ала, шулай укырга тиеш. Хәл хәзрәт телевизор караучыларның да инде сезнең тавышны тыңлыйсы киләдер, Коръән укыганны ишетәсе киләдер. Рәхим итеп безгә шундый шатлык бүләк итсәгез иде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Искитмәле матур. Хәлил хәзрәт юкка гына Коръән китабын изге китап димәгәннәр. Әлеге китапта тормыштагы һәр сорауга җавап бар диләр. Шулай бит? Шулай. Сез үзегез менә шушы изге китапны укып чыккач, ниндидер бер ачыш ясадыгызмы? Булдымы андый берәр белмәгәнне белү дигәндәй? Иң беренче нәрсә әйтәсе килә инде Коръән турында әйттегез. Коръән ул бер мугъҗиза булып тора. Һәм шуннан да шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның Коръән ул бер мугъҗиза иде аның. Коръән ул Пәйгамбәрбезнең бер мугъҗизасы иде. Һәм инде Коръән китабы әйткәнебезчә ул Аллаһның сүзләре. Ягъни Аллаһның безгә әйтәсе булган сүзләре, Раббыбызның безгә карата булган сүзләре. Һәм бу кешегә, ягъни без аңларга тиешбез.
Беренчедән без Аллаһны таныйбыз, без Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз, без Аллаһ Тәгаләнең кем икәнен беләбез һәм бу аның безгә карата, ягъни аның бәндәләренә, аның кулларына карата булган сүзләре. Һәм дә инде син ул сүзләрне укыганда беренчедән аңлыйсың һәм беләсең, аның өчен син әҗер аласың. Менә әйтеп узган идек, бер укыган хәреф өчен кеше 10 әҗергә кадәр ала. Һәм Пәйгамбәребезнең шулай ук хадисе бар, ул әйтә, Коръән укучыга кыямәт көнне әйтелер ди, укы һәм күтәрел. Укы һәм күтәрел, һәм аның урыны җәннәттә булачак шул җирдә, кая ул туктаячак үз укуыннан. Һәм инде күбрәк Коръән өстендә эшләгән, үз тормышында Коръән белән, күбрәк үз тормышын Коръән белән бәйләгән кеше, күбрәк үз тормышын Коръәнгә багышлаган кеше, аны укыган, аны ятлаган кеше иншаллаһ кыямәт көнендә һәм җәннәттә югарырак дәрәҗәдә булачак. Һәм инде мөселман кешегә менә шул бер этәргеч булып тора. Мәчеттә бит инде Коръән уку курсларда оештырыла, имегез. Еш кына сез өлкән абыйларга нидер нәсихат өйрәтәсез. Менә ничек үзегезне хис итәсез? Үзегез шул иң яшь хәзрәт Түбән Каманың диергә мөмкин шулай бит инде. Дөрес аңлыйлармы сезне? Аңлыйлар дөрес, әлхәмдүлилләһ, ул яктан проблема юк, әлхәмдүлилләһ. Барсы да аңлашыла теге. Беренче вакытларда кыенрак иде теге. Беренче укыта башлаган вакытларда, әле ул вакытта ничә яшь булгандыр, бер 17 яшьләр булгандыр миңа әйме. Ул вакытта әзрәк кыенрак иде, хәзер инде теге барыбер опыт бар, төрле кеше белән эшләгәч, беләсең, кемгә ничек килергә, кемгә ничек әйтергә, кемгә басым ясарга, кемгә басым ясамаска. Кемдер инде әзрәк күбрәк басым ясагач, үпкәләргә дә мөмкин, теге аңлый башлыйсың әзрәк. Һәм балалар белән дә эшләгәндә шулай. Кайсыдыр балага әзрәк теге нирәк кирәк, построже дип әйтик инде, әйме? Әзрәк теге басым ясарга кирәк. Кемгәдер әзрәк басым ясасаң, ул җыларга да мөмкин. Һәм шуңа күрә монысы инде опыт белән килә. Ләкин Коръән укырга өйрәтү инде бу бик теге авыр эш дип әйтергә була, чөнки беренчедән инде монда шулай кайта кире гаиләгә кайта инде, нинди гаиләдән бала. Кайсы бер балалар, мәсәлән, дәрескә киләләр, атнасына 2 тапкыр дип әйтик, уртача инде. Атнасына 2 тапкыр килә ул. Синан белән укыйсың, нәрсәдер аласың, өйрәнәсең, һәм инде иш бирәсең, нәрсәдер кабатларга тиеш, нәрсәдер ятларга тиеш, нәрсәдер язырга тиеш бәлки. Һәм инде әгәр дә бала, әйтик, менә бу көндәлек үзенең расписаниесында бар икән, Коръәнгә вакыт күренә, ул бала әзерләнә гел, ул баланың яхшы бара. Әгәр дә инде теге менә шулай кире кайтабыз, менә бу Коръәнгә игътибар бирүгә кайтабыз. Әгәр дә ул бу игътибарны бирми икән, әгәр дә өйдә укый икән, инде авыррак була инде. Авыр бара. Дәрестә генә булгач, авыррак бара инде. Хәлил хәзрәт, кызыклы әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Тапшыру ахырында тагын бер тапкыр Коръәннән берәр аят укуыгызны үтенәбез. Хөрмәтле телевизор караучылар, без Коръәнне тыңлап, мәгърифәт алыйк һәм киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашабыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب
وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين